Сәлем, дусларым. Bir табышмак әйтәм, җавабын табыгыз. Җиләкләр пешкән вакыт. Әлсерәүдән су буена йөзәргә төшкән вакыт. Бу кайсы ел фасылы? Пи-пи-пи, әлбәттә, бу безнең яраткан җәй. Дөрес. Иң рәхәт җылы җәй көннәрен мин бигрәк тә авылда үткәрергә яратам. Авылда мин уйнап кына ятмыйм, хәлдән тайганчы эшлим дә әле. Мәсәлән, бүген мин каз бәбкәләрен сакларга чыктым. Авыр эш булмаса да, эсседә утыру бер дә рәхәт түгел. Килегез әле монда, кояштан бераз сакланыгыз. Мин күләгәдә. Этмә әле мине, апа. Су эчеп туеп булмый. Пи-пи, миңа эссе. Пи-пи-пи-пи, миңа да эссе. Суга чумыйм әле. Бу чиләкне нигә куйдылар икән? Сыеп булмый бит. Яшел чирәмдәге сары йомгаклар. Булмаган суда ятмагыз әле. Әйдәгез, мин сезне күлгә алып барам. Күлләр табигатьнең бер мөгъҗизасы. Шулай ук, җәйге эсседә минем иң яраткан урыным чишмә буе. Күл, инеш, океаннарга тормыш иңдерүчеләр алар чишмәләр. Борын-борыннан бабаларыбыз авылларны елга, күл, чишмә буйларына салганнар. Чөнки су булган урында тереклек җанлана, тормыш кайнап тора. Дусларым, татар халкының элек-электән килгән чишмәләрне, сулыкларны кайгыртып, хәстәрләп тору гадәтен онытмыйк. Күлгә мин дә барам. Пи-пи-пи. Мине дә ал. Мине дә. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү. Тик кенә торыгыз, зинһар. Башта санап чыгарыйм үзегезне. Борчылмагыз инде, бөтенегезне дә алып барам. Ура! Без хәзер күлгә барабыз. Пи-пи-пи. Сау булыгыз.